Артур, менә бу Татарстан картасы. Хәзер мин сиңа картадан Татарстан шәһәрләрен күрсәтәм. Менә бу Казан. Ул Татарстанның баш каласы. Казан турында ишеткәнең бармы? Ярар инде белмим дигәч тә. Я, дәвам итәбез. Казаннан 2 сәгатьләп баргач, Нократ елгасы буенда урнашкан Мамадыш шәһәренә җитәбез. Беләсеңме? Лев Толстой мин Неаполь, Рим, Венециядә яшәгәнче Мамадышта яшәр идем, дип әйткән ди. Ого! Шулай, дустым. Мамадыштан соң берәр сәгатьлек юл үткәч, Алабуга, ирекле икътисади зона. Алабуга Казан кебек үк борынгы шәһәр. Аңа да 1000 елдан артык. Шулаймы? Әйе, бу тарихи факт. Алабугадан ерак түгел Ярчалы. Ул яшьләр шәһәре дип йөртелә. Атаклы КамАЗ машиналар заводы шунда инде. Беләм, ишеткәнем бар. Бик яхшы. Бераз алга китсәк, Түбән Кама. Химиклар шәһәре. Монда Әлмәт. Нефтчеләр шәһәре. Кара әле. Татарстан шәһәрләренең һәрберсендә нәрсә дә булса җитештерелә икән. Дөрес әйтәсең. Казаннан икенче якка китсәк, Яшел Үзән. Ул элек ярым ябык шәһәр булган. Анда суднолар төзелгән. Хәзер суыткычлар эшләнә. Бүлмәңдәге суыткычыңның маркасы нинди? Поезд бугай. Менә шул Яшел Үзән суыткычы була инде. Артур, син нәрсә әйтерсең? Мин болай уйладым әле. Әйдә, бу җәйге каникулда Татарстан шәһәрләре буйлап йөреп чыгабыз. Әтинең машинасын алабыз да, бәлки безгә тагын кемдер иярер. Яхшы булыр иде. Тик уңайсыз бит. Бер дә уңайсыз түгел. 5 ел Казанда яшәрсең дә, Чиләбеңә кайтып китәрсең. Анда Татарстан турында сорасалар, нәрсә сөйләрсең? Син хаклы. Килештек. Әти-әнидән рөхсәт сорыйм да.